Hürmetli Şemerdenliler, hürmetli konaklar, bizim bugün Şemerdende zor beyram, boy tarihi olan Şemerden Mektebi'nin öz vaqtında Şemerden Orta Mektebi'nin ve Şemerden Liseyi'nin 100 yıllık юбилейін belirlеп үтәбез. Дөрестән дә boy tarihli мәктәп республикага зур шәхесләрне, күренекле кешеләрне биргән мәктәп. Инде әлеге мәктәпнең тарихын шулай ук бәйлисе килә. Озак еллар эшләгән Хәзер мәрхүм Шәүкәт Әнвәрович белән ул чорда, ул вакытларда тәҗрибәле коллектив туплап, балаларга сыйфатлы белем биреп, әлеге Шәмәрдән мәктәбен зур дәрәҗәгә күтәргән кеше, Шәмәрдән мәктәбен абруен булдырган кеше, инде үз личный үз тәрбиясен биреп, кайбер балаларга ул вакытта дөрес юлга бастырган кеше. Рәхмәттән башка сүз аңа юк, урыны җмакта булсын. Инде сезгә дә шулай ук бик зур рәхмәт, үзегезнең мәктәбегезне хөрмәт итеп килгәнегез өчен, алдагы көннәрдә дә шулай чакыра калсалар, каян чыкканыгызны белеп, шулай сезгә килергә, күпмедер булышырга сорасалар инде, безнең шушы мәктәптән чыккан зур кешеләребез бар, сезгә шулай булышып, мәктәбегезне хөрмәтеп, һәр вакытта белеп яшәргә сезгә. Барыгыз да бәйрәм белән, юбилейгыз белән, оештыручыларга шулай ук бик зур рәхмәт.